ничек хәлләрегез? Кайда югалды икән дип уйлыйсызмы? Барлык җырларны тубылап, төштем мин рутубка. Сылтаманы калдырам кушылырсыз. Кто не понимает, перешел я в рутуб. Ссылку оставлю, переходите, друзья. Барчагызны да дуслар көтеп калам. Hürmetli minем yakın дусларым, dünya şunday vaqtda bara. Мен инде әкренләп Рутуб каналына күчтем, һәм инде анда әкренләп җыелабыз, күбәябез дигәндәй барлык булган җырларымны YouTube каналында мин күчердем Рутуб каналына, һәм инде яңадан яңа җырларны урнаштырачакмын шулай ук Рутуб каналына. Анда инде шулай ук җырларга разбурлар да булачак, һәм инде сез яратып өлгергән җырларны да урнаштырачакмын. Сылтаманы калдырам, шушы сылтамаша барыгызны да көтеп калам үземнең Рутуб каналында. Ә инде кем сылтамаша керә алмый, керә белмәй, Рутуб приложениесен ачасыз, Радик Газиз итеп язасыз, һәм инде анда шулай ук YouTube каналында кебек кызыл пожарный машинада утырып төшкән фотографиям белән мин килеп чыгачакмын, һәм инде анда басырга гына калачак сезгә кушылырга дип. Һәм без бергә булабыз. Көтеп калам барыгызны да.